Хөрмәтле дуслар, кадерле туганнар, монда чакырасым килә безнең хөрмәтле, кадерле әниләребезне. Инде киявебезнең әнисе Әлфия апаны һәм инде киленебезнең әнисе Алинә апаны, безнең кодагыйларыбызны, әйдәгез, бирегә матур итеп чакырыйк. Кодагыйларыбызны каршы алабыз. Хөрмәтле әниләр, дорогие мамы, кодагыйлар, рәхим итегез. Просто басып кына торасыз, не переживайте, да. Әни ул нурлы йөзле безнең кызларыбыз, хәтта аларга апа дип тә әйтергә, дуслар, яхшы түгел. Үзләрен бүгеннән үк кияүгә бирерлек 18 яшьлек кызлар кебек. Күз тимәсен, дуслар. Әлфия ханым, Әлфия апа, бүгенге көннән башлап инде сезнең киленегез генә түгел, кызыгыз да булды. Аллага шөкер бит. Менә алар сезгә кунакка килгәндә, сезнең фирменный блюдогыз нәрсә булачак? Менә урысча әйтсәк, чем будете их угощать? Балан бәлеше. Балан бәлеше. Әйбәт, кул чабыйк әле, бик зур рәхмәт, дуслар. Әйе, менә хөрмәтле, кадерле Алинә ханым, бүгенге көннән башлап сезне шундый супер-пупер күз тимәсенский кияү булды. Ничек кенә мактамадылар. Бик тә редкий порода, единственный экземпляр, сезгә генә эләккән, кадерләп кенә җайлап-майлап кына торыгыз инде. Менә алар сезгә кунакка килгәндә сезнең фирменный блюдогыз нәрсә булачак? Нәрсә яратасың? Менә үзегезнең иң яратып пешерә Пельмень, мантый, тагы нәрсә? Голубцы, бәлеш, төрлесе дә. Менә ичмасам теща, дуслар. Кул чабыйк әле. Молодец, менә шундый булырга кирәк. Любой ризык, лишь бы кияү довольный булса. Инде бүгенге көннән башлап сез инде, дуслар, Кодагый булдыгыз, ди бит. Икегез дә кодагый булдыгыз, официаль рәвештә, инде әлбәттә Ходай Тәгалә алдында сез инде никахтан соң, ә инде бүген инде сез закон каршысында, канун каршысында кодагыйлар. Менә шундый ситуацияне күз алыйк. Сез 2-3 ай күрешмәгәнсез ди. Әлбәттә, дөнья хәлен белеп булмый бит, ни бит. Менә 2-3 айдан соң, күрешкәннән соң, бер-берегезне ничек каршы алачаксыз? Әй, кодагый! Тагын килеп җиттең дипме? Илҗе кочакланышып, эй, кодагый җаным, әле ярый килдең дипме? Менә безгә шуны күрсәтсәгез, без иксез, чиксез шат. Бу нәрсә күрештегез һәм нишлисез, кодагыйлар? Что будете делать? Без менә никахтан соң ике ай күрешмәгән идек. Кичә без менә хәзер без күрсәтеп, күрсәтәбез сезгә ничек без кичә кодагый белән күрештек. Только алдамыйча гына, ярармы, әйдәгез, дуслар. Ай-яй, бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Инде хөрмәтле кодагыйлар, ну бу залда утыручы бөтен кунаклар да бу хәлгә ышанып бетмәде, конечно. Әйе, теге күбесе уйлый, это была просто показуха, перед камерой, перед фотографом, перед видеооператором или яшьләр алдында сез специально гына болай гына Кочакланышыгыз ди. Или, дуслар, дөрестән дә сез бер-берегезне шундый көчле итеп, каты итеп яратасыз. Аның өчен икегез арагызга бу шарны куябыз. Вы без ногтей, без зубов, без ничего, без рук, только своим туловищем, крепко обнявшись, должны будете лопнуть этот шарик. Җип-җиңел. И дөрестән дә сезнең мәхәббәтегезнең никадәрле көчле икәнен Алла бирса бирербез. Ә безнең кунаклар сезгә бергәләшеп, кул чабып, көч биреп торачаклар. Поддержим аплодисментами, әйдәгез, кодагыйлар. Шартлатыйк әле бергә дә бу шарны. Опа! Обнимаемся. Оп! Молодцы! Моментально, моментально. Вот. Хөрмәтле кодагыйларыбыз, хөрмәтле әниләребез, менә бу сезгә Менә бу сезгә шул кечкенә генә бүләкләр. Инде балаларыгызның, булачак оныкларыгызның, хәтта оныкчыкларыгызның рәхәтен, сөенечен, шатлыгын күреп яшәп, инде бер-берегезне хөрмәт итеп, гел менә шулай кочакланышып кына, җырлашып кына, гөрләшеп кенә, матур итеп яшәргә сезгә насыйп булсын, Алла бирса. Әле Алла бирса, бергәләшеп намазлар укып, бергәләшеп Коръәннәр укып, мәчетләргә дә барырга насыйп булсын. Бергәләшеп оныкларыгызны да тәрбияләргә насыйп булсын. Амин. Кодагыйларыбызга бик зур рәхмәт. Утырсагыз була. Афәрин, кодагыйлар! Бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт.